Мөсимдә беренче көзге ярминкә узды. Җирлегебез халкына тәкъдим ителгән авыл хуҗалыгы продукциясе гадәттәгечә мулдан иде. Ярминкәгә көне дә кояшлы җылы булды. Җәйнең соңгы көннәрендә җыеп алынган уңыштан ясалган банка кайнатма, салатлар, башка төрле тәм-томнарны һәр авыл җирлеге бай ассортиментта тәкъдим итте. Бүген менә гаиләбез белән беренче көзге уңыш җыелган шушы ярминкәгә чыктык. Шуннан да халык бик сагынган иде мондый ярминкәләрне. Күреп торабыз. Инде нинди генә төр продукция тәкъдим итмиләр. Бәйрәм белән тәбриклим райондашларыбызны. Көннәр аяз булсын. Михайловская средняя школа вышла со своей продукцией. Посмотрите, какой богатый ассортимент. И приближается праздник, День Республики. Я всех муслюмовцев, всех людей поздравляю с этим замечательным праздником. Ярминкә бик күңелле, халык бик теләп йөри. Еллар имин булсын, еллар имин булса бары да булыр. Мөсимдәге ярминкәләр һәр вакытта да халыкны туплый ала. Бүген дә урамда алма төшәрлектә урын юк иде. Сатудагы продукциягә тел-теш тидерерлек түгел. Халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләнерлек азык-төлек тә, кием-салым, көнкүреш товарлары да бар. Үзебезнең мөсим сатучылары белән Чаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән дә килгәннәр иде. Шул кадәр яхшы оештырылган, матур, кирәкле әйберләр алдык. Аллага шөкер. Концерт булуын көтеп торабыз. Барыгызга да исән-сау эшләргә язсын, оештырган кешеләргә рәхмәт. Ярминкәләр шулай булып торсын, бик сагынган идек. Ярминкә түреннән бу елларда гына төшкән югы бик матур була икән, бик матур оештырылган, көн нинди матур. Һәм кешеләрнең настроениеләре әйбәт, шундый күңелле. Инде нәрсә генә телим. Уңышлар киләчәктә дә күкләребез аяз булсын. Менә шулай кешеләр белән аралашу кирәк. Ярминкәгә килүчеләрне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үзешчәннәре сәламләде. Мөсимнең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр-моңга күмелеп утырды. Җылы коймак белән кайнар чәйдән исә теләгән һәркем авыз итә алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөсим телевидениесе.